Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Хине өсін балам, мин бит хаман янам, Йырақтарда хиннән болып та. Атай әсәй китті, тиіп туған яқтан, Эҙҙәреңде берүк һауытма. Сөзләр әйтә алмағанны моң аңлата. Күңелләребез аңлый алмағанны, үзебезне танымаған шакларда ниндидер яраткан җырыңны тыңлап, айкалып, шайкалып түгеләсең. Әгәр дә әлеге минутлардагыча башкаручысы урынына җиткереп башкарса, без башлыйбыз. Туган тел белән бергәсез. Күзгә күз карашып тапшыруында Башкортстанның халык артисты Көмеш тавыш Лилия Ишемярова. Хәерле сәгатьтә, Лилия. Хәерле сәгатьтә. Әле генә яңгыраткан җырың белән әйтеп үтәргә кирәк. Мин сине элек-электән ераклардан сокланып тыңлаучы, сәхнәләрдә сокланып күзәтүче буларак җырларыңны якын иткән Зифа апаң. Шулай да шушы җыр арабызга шундый күпер салды ки, син бу моңың, бу җырларың белән, бу шушы шигъри аһаң белән дә бу җырдагы минем сызланганнарымны янә сызлаттың да, бала чакларыма, әнкәйле чакларыма, хатирәләремә кире кайтардың. Шуңа күрә зур теләк белән күзгә күз карашып тапшыруына, телевизор караучыларыбыз игътибарына сине бүген чакырып алганмын. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә, Зифа апа. Мин бик шатмын бүген һеҙҙең белән осрашыуыма. Әйтеп үтик инде, күпләр беләләр, Зиянчура бик табигате белән бай матур якның Иделбәк дигән искиткеч гүзәл төбәгендә туып үскән Лилия. Ул вакытта бик популяр булган исемне дә Лилия дип юкка кушмаганнарdır, чәчәкләргә тиңләп кызларына әти-әнисе дип әйтәсе килә. Менә инде бу җырдан соң бигрәк тә шушы аралыкта мин үзем байтак кына тын утырасым килә. Иделбәккә кунакка китәсем килә. Нинди гаиләдә, нинди балалар арасында, ничәнче бала булып, ничек син җырга якынайып шушы гаиләдә үстең икән? Мин Иделбәк авылында туып үстем, ябай гына эшчеләр гаиләһендә туып үстем. Минең атайым кузнец булып эшләнә, әсәем дәваханала санитарка булып эшләнә. Без 3 кыз үстек, мин баш баламын гаиләлә. Һәм инде мин шул тиклем бала сакта шук шаян кыз булганмын. Һөйләшә башлагандан алып йырлай башлаганмын, сөнки атайым баянда уйнаган, әсәем инде бик моңлы итеп йырлай торгайны. Баласагым да бик тәмлекәстәр нык яратканмын. Шуга бер калак вареньега алданып мине утыргыска бастыралар да икән. Лилия, әгәр дә йырлаһаң, менә ошо вареньене каптырабыз дип алдаштырып йырлаткан булганнар. Бына инде тагыла авылда безнең вокаль-инструменталь ансамбль була торгайны, Фортуна дигән. Мин шунда солистка булдым. Туган ягымдың табигатының матурлыгы, ата-әсәемдең шундай сәнгатькә һөюе, мөгаен миндә лә һөю хисе уяткандыр дип уйлайм. Инде 9 класстан һуң мин мотлак йырсы булам дигән үземнең хыялым барлыкка килде. Башкорт йыры конкурсында сыгыш яһаганда Өфөнән килгән жюри әгъзалары Лилия, һин Өфөгә барып укырга тиешең, йырсы булырга тиешең дип күңелемдә яндырып, ыскынландырып кайтарып ебәрделәр. Һәм инде мин кайткас ата-әсәйемә әйтәм, инде мин йырсы булам, артистка укырга барам. Атайымнан әсәем аптырап миңа карайдыр. Лилия, артистың гаиләһе лә булмай, баллары ла булмай. Нисек һин үзеңне шулай итеп күрәһең һуң тормышта инде? Мин әйтәм, Алла бирһә булыр, әсәй. Мин нык йырсы булгым килә дигәс, атайым мине Өфө сәнгать училищеһына алып китте. Шунда 3 тур конкурс үтеп, мин укырга индем, студентка булдым. Миңа бары тик 15 кенә яшь иде ул вакытта.
Шулай җырлап үскән Лилия бүгенге көндә инде шундый данлы булып, матур, бийек исемнәргә лаеклы булып канат кага сәхнәләребездә. 9 сыйныфтан соң әти-әни куеннарыннан аерылып китеп, бүгенге көнгә кадәрлек син алар өчен янып яшәгән бала буларак, син бигрәк тә инде әниеңнең китүен авыр кичереп миңа килдең. Һәм мин инде менә бу җырдан яраклашмыйча аңлатып китәсем килә. Һәм без синең белән иҗат иттек Әсәй дәшә, Әни дәшә дигән җырны. Ул инде музыкаль мәйданнарда дөнья күрде. Башкортстаныбызда да, Татарстаннарда да халык бик үз итеп кабул иттеләр. Бу җыр белән бәйле туган якта сине әле бу йорт үзе генә торамы? Ничек син әниң төшләреңә керәме, хәтерләреңә киләме? Бу җыр сиңа әзрәк кенә булса да ярдәм иттеме, күңелләреңне бастымы, сагышларыңны? Бу турыда Лилия. Ысынлап та бик авыр кисердем, чөнки мин һәр вакыт көненә 2-3 тапкыр шылтыратышып әсәем менән ниндидер баһала темаларга хәбәрбез уртак була торгайны. Мин бик авыр кисердем бу хәлдә. Һәм күңелем кайда урын табырга белмәгән сакта менә һеҙгә мөрәҗәгать иттем. Һөйләнәм һеҙгә үҙемнең хәлемде. Түҙә алмайым, кайгыма ни эшләргә икән дип. Һәм шундай матур йыр иҗат иттек бергә. Бына тамашасылар алдында мин уны иламайынса башкара алмайым, һәм тамашасылар да, хатта ир-егеттәр дә залда илап, тыңлап утыралар ошо йырды. Шуга мин шул тиклем рәхмәтлемен һеҙгә, Зиф апай. Бына кешенең бына был осракта минең күңелемде аңлап, шундай ана шул йырды башкаргандан һоң нисектер миңа адрак кына еңел булып калды. Әсәем дә төшемә кермәй башланы. Бик еш көн һайын дигәндәй күрә торгайным. Өйебездә, авылдагы, унда бер матур гаилә керде яшәргә, чөнки әниемдең бер һүзе була торгайны. Кызым нигеҙем бер касан да ҡоромаһын. Без кызлар беребеҙ дә ауылға ҡайтып яшәй алманыҡ, яшәй алмайбыҙ инде, эшебеҙ менән бәйле. Шуға мин ныҡ ҡыуанам әниемдең тәҙрәһендә уттары һүнмәгән өсөн. Менә шул хаҡта минең дә ишетәсе килгән иде. Һәм инде яшьлекнең матур ваҡытларына күчәбез хәзер, Лилия. Син әле сәнғәт училищесын тамамлап өлгөрмәстән үк сине Сибайға, Сибай филармониясы ачылыу сәбәпле беренчеләрдән булып эшкә тәғәйенлиләр. Һәм шунда китәргә фатиха аласың, юллама кебек булып чыга инде. Менә бу Сибайдагы язмышың, Сибайдагы тормышың шул кадәр кисәк кенә бер матурлык. Мин инде белешмәләрдә алыштырдым. Анда шулай ук мөхәббәтең белән очрашу. Анда сәхнәдә үзеңне шын җырчы итеп, профессиональ кимәлдә дип әйтәсе килә, бийеклектә хис итеп, аякларың ныгынып киткән шакларың дип әйтәсе килә. Менә һәм шул вакытта бик кызыклы бер әйбер, бер көтүче баксаң, Лилиягә гашыйк булган да, һәм шул вакытта шык миңа Лилия Сибайга дип әйтелгән җире дә бар, һәм шык миңа кияүгә Лилия дигән җырлардан торган матур программа әзерләнә. Һәм инде менә әйдә шул Сибайга ничек юллама белән кителде, һәм менә шул аралыкта әлегә гаиләгә күчмичә генә менә ничек килеп чыкты бу юморескага таянып әзерләнгән программа. Сибай филармонияһына мин 3-нче курста укыганда безнең билдәле режиссерыбыз Альмира Шәриф кызы Куатова сакырып алып китте. Мин инде йырсыга бит инде ситтән торып укып булмай. Укуымды дәвам итәргә кирәк, 4-нче курста тамамлап диплом алырга кирәк. Бик уйланам инде, әмма ләкин эшләгелә килә бит инде, эш башлайһы килә. Һәм мин юлландым Сибайга. Поездларда, самолеттарда, тегендә, монда йөрим, сессияма килеп сессиямды тапшырам. Ә Сибайда гөрләтеп эш башланык, Зиф апа. Шул тиклем матур программалар куя торгайнык. Өфөләргә 5-6 көнгә гастрольгә киләбез. Шыгырым тулы заллар биде бик кабул итеп, йылы итеп кабул итә торган Өфө тамашасыһы. Сибай тамашасыһы бигрәк тә канатландырып, күңелебезне үстереп, куәтләп торды. Кәрәк сакта тәнкыйтьләп тә алдылар. Әмма ләкин бына мин шул осырыма шул тиклем рәхмәтлемен. Солистларның иң тәүгеһе булып мин шәхсән концертымды бына ошо Сык миңа кияүгә Лилия дигән тамаша менән сыгыш яһадым. Уның режиссеры шулай Альмира апай Куатова, һәм инде был әҫәргә килгәндә Хайбулла районынан Фәнил Әбделмәнов дигән яҙыусы үҙешмәкәр, ул шундай юмореска яҙып ебәргән ине, Йәшлек газетаһында баҫылып сыҡты ул.
Сибайга Лилиягә тигән дә сык миңа кияүгә Лилия дип. Һәм инде шуга нигезләнгән матур итеп сценарий иҗат итеп, хатта кастингтар игълан итеп, биючеләр табып, ошо программаны куйдык. Бөрьян районында сыгыш яһанык та, концерттан һуң рәхмәт әйттеләр дә, хәзер залдан бер егет кычкыра: "Лилия, сыкмаһын Гыйлметдингә кияүгә, подумаешь, уның мотоциклы бар, минең тракторым бар бит", ди. Көләләр, зал көлә. Ә мин әле яшь кенә, нимә дип әйтергә лә белмәйм, елмайдым да тордым инде. Менә шундай хәлләр дә булып китте. Шуга онда тормышымдың бер бик зур бәхетле булган сактары дип исәпләйем мин ул Сибай филармониясында эшләгән вакыттарымда. Мин шундай карар кылдым. Сиңа азрак кына әзерлек барышында. Җырларың бик мәгънәле исем шәрифләре белән. Җырларыңның исемнәренә туктый, шул җырларыңның исемнәре белән сиңа сораулар бирмәктә булдым. Син риза булырсың дип уйлыйм. Менә бәхет өчен көрәш шул Сибай сәхнәләреннән башлангандыр. Синең шундай матур җырың бар, бәхет өчен көрәш. Ансын үзең әйтеп үтәрсең. Һәм бәхет өчен көрәшнең тәнсең икенче җырың исемә төшә, Былбыл кош. Тутты микән Лилия? Бу җырның исеме кебек кулында сайратты микән Былбыл кош дисәгез, хәзер шул тәңгәлгә инде китеп барыштабыз. Үзенең шәһәр егете булуына карамастан, бик яхшы математик булуына карамастан, әтисенең юлын сайлап, физматны сайлауына карамастан, кичкенәдән биеп, инде синең кайның да бик тырышып бию түгәрәкләренә йөртеп, инде БДУда ирәндек ансамблендә биеп йөреп, шул физматны калдырып, барыбер шул биюгә тартылып, Урал Мортазин дигән егет Сибайда эш башлый. Һәм шул вакытта сезнең йөрәкләр кавыша. Бу ничек булды икән? Менә хәзер кызыграк җир. Ысынлап та бәхетең өчен көрәш дигәндә, ысынлап та һәр вакыт үзеңнең бәхетеңде теге күз алдына килтереп, ниндәйдер хыялларга бирелеп яшәргә кирәк. Бына, мәсәлән, бuna Уралга килгәндә, ысынлап та теге элек мәктәптә укыган сактарда бит анкеталар тултыра торгайны, хәтерегездә микән шундай дәмә булды. Тормыш иптәшегезне ниндәй күрәһегез дигән һорау була торгайны. Мин шунда ул анкеталарда әллә хаклайм, миндә улар бар. Кай вакыт асып карайм да, үзем дә шаккатам. Менә бөтә Уралда булган хәзаттар минең хыялымда шундай булган һәм мин шулай итеп язганмын. Ул бейек булырга тиеш, ул шундай акыллы булырга тиеш, сибәр булырга тиеш, дөнья көтерлек кеше булырга тиеш дигән бана шундай нәйләр, алар бөтәһе лә шул анкетамда тултырылган. Сибайга килгәс, Уралга мин бик озак карап йөренем инде. Шуннан ничектер дуслашып, танышып киттек. Концерттарда концерттан һуң бер табында бергә очраштык, һөйләшеп киттек. Уртак темаларыбыз килеп сыкты, бик кызык. Шуннан һуң яшереп кенә, беркемгә лә белдермәй генә икәүләп йөри башланык инде, очраша башланык. Буда шул сык миңа кияүгә Лилия программа эшләгәндә, без дуслашып киттек. Адактан гастрольга Франция иленә киттек. Һәм шуннан кайткас, ул миңа тәкъдим яһаны, һәм без өйләнешергә булдык инде. Шундай матур аралык, бергәләшеп китү, сәнгать кушылган. Ике төрле сәнгатьнең кушылып киткән вакыты. Һәм шул вакыттан башлап сезнең арада кыйынрак көннәрдә булган, чөнки ул Уфага күчкән вакытта бер елга аралар өзелеп торган, менә әйтәләр бит, яши башлаган яшь гаиләдә кризис вакытлары була. Менә шулар авырлыклар булдымы? Яки бу сынаулар сезне ныгытты гынамы, Лилия? Тормышта теге әйтәләр бит, кешенең маңлаена үзенең язмышы языла, шулай язган, безгә бергә булырга, һәм инде кыен булган сактарда һәр яки катын, яки ир кеше өндәшмәй кала торган осыры булырга тиеш. Һәм без ана шул ни буенча инде ул кызга мин өндәшмәй, мин кызгам ул өндәшмәй, шулай итеп аңлашырга тырыштык. Шундай хәлләр килеп сыккан булганда. Сезнең арадагы еллар байтак кына кыйла.
Яшьрәк чакта да сез дуэт белән дә бик матур җырлар башкаргансыз. Әле дә мин кирип тыңладым, социаль челтәрләрдә дә дуэтларыгыз бик матур, килешле, шундый ягымлы, чын ихлас дуэтлар. Һәм яшьтән үк көнләшмә дигән җырны җырлап куйгансыз да, әллә вәгъдәләшеп куйгансыз. Әйдә, сәнгатьтә без икебез дә төрле чаклар булырга мөмкин. Миңа да күз атарлар, сиңа да күз атарлар. Вәгъдәләшеп куйык та, баш бутап көнләшеп булашып тормыйк дигәне булгандырмы? Һәм инде соңгарак бу яккарак килсәк, күптән түгел синең иркәләдең, назладың дигән җырың чыккач, бу ике көнләшмә арасында бу сорауны калдырасы килә. Синең якыннар арасыннан кемдер шылтыраткан иптәшеңә Уралга, Урал, сезнең барда әйбәт мул. Еңгәбез бит әнә иркәләдең, назладың, алдандым дип җырлыйм, бер нәрсә булмадымы ул дип сакка калганнар. Менә бу арагызда бер вакытта да андый салкынлык булмадымы? Көнләшүләр булгаладымы, әллә күрсәтми генә үткәреп җибәрә белдегезме, әллә бөтенләй дә бер-берегезне көнләшмәй торган кешеләрме сез икәү? Әлбиттә көнләшүләр булды, Зифа апай. Чөнки теге сәнгать кешеһендә һәрберебезгә игътибар көчле бит инде. Уралга хатын-кыз ягыннан, миңа ир егетләр яныннан. Шулай да без ысынлап та бына кайһы бер йырдарды алып караганда, ул ниндидер теге алдан күрәдәселек итеп башкарган йырдар һымак итеп яңгырай. Әгәр дә ниндәйдер кыенлыктар туһа, нимәлер охшамаһа, без Урал менән ултырып, уртага һалып һөйләшә торгайнык. Бына һин миңа шуны аңлат. Нишләп улай, нишләп булай дип. Яки ул, мәсәлән, мин дуэттар башкарганда, бына әлеге вакытта инде ниндәйдер яшь егетләр менән күп осракта дуэттар башкарганда, баштан ук әйтеп куям, Урал, без йырдар йырлайбыз, шундай, ни, һин мине аңларһың дип уйлайм дим. Һәм ул улай дип алдан әйтеп куйгас, ул шуны аңлай. Көнләшмәскә тырыша. Азрак кына ир егетләрсә көнләшеп куйһа, мин уныка аңлатып хәл итәбез. Синең акыл җиңә эшкә чыгара. Бик дөрес. Әмма ләкин кытыклану бар ниндидер Уралда да. Уралның да җаны бар инде, йөрәге бар бит инде. Шуңа күрә аны да аңларга кирәк. Әмма менә Уралның шул вакытларда да гомумән тормышта да иң яхшы сыйфатына кайсы ягына таянып син алып китеп барасыз тормышны? Ул шундай кешелекле кеше. Ул һәр вакыт теге үҙен генә карап, үҙен генә уйлап яшәгән кеше түгел. Ул бына минең идеализировать иткән идеалымда булган ир егет. Шуңа мин ниндәйдер уның насар яктарын күрһәм әгәр дә, яки әйтәм, яки өндәшмәй генә үткәреп ебәрергә тырышам, чөнки теге яхшы сифаттары күбрәк уның. Менә бит мин кайбер вакытта тапшыруда әйтәм, кайсы якка кимчелекләре бар иптәшеңнең, яки син дә үзеңдән инде. Мин сиңа килгәндә үк бер тукталышта булдым да, Уралның кимчелеге турында сорамаячакмын дип тә үземә вәгъдә бирдем. Ни өчен дип сора Лилия миннән хәзер? Чөнки ике сәнгать кешесе көннәрдән бер көн утыргансыз да, кайсы бер сәхнәдә кала. Кайсыбыз тормышта өйдә, балалар янында кала дигәндә карар кылгансыз. Лилия җырлаячак, ә Урал күбрәк гаиләдә, катай булып, терәк булып калачак дигән җирдән соң ул ирдән нинди кимчелек эзләп була. Әгәр Урал бу тапшыруны караса, мине гафу итмәскә тиеш булып чыга. Юк, бер кимчелегендә. Аның хәтта кимчелекләре булса да, аның бөтен шушы матур сыйфатлары бөтенесен каплап куя торганнар. Менә хәзер балалар, 3 бала. Кыздан соң сез сәнгатьтә дә булгач арурак кына ара, бәбиәп кайтмый торгансыз. Аннары килеп торып ике шапылдап торган малайлар кайткан. Уралның әйтүенчә, үземнең тапшыруларда күзәтүемчә, җыр, моң барысында да бар. Зур кызыгыз биюгә дә йөргән, биюне дә бүгенге көндә дә үз иткән, ләкин дә икътисад юлын сайлаган. Сезнең хәтта кабатлыйсы килми ул җирләрен, сез инде әйткәнсез, бик теләмәдек сәнгатьне. Ә менә малайлар ни күрсәтер? Малайлар берсе Урал кебек биюче буласы килсә, кайсы җырлыйсы килсә ни әйтер Лилия? Малайлар әгәр дә үзенең теге булмышын сәнгать менән бәйләйем дисәләр, мага каршы килмәсбез, ярдәм итәргә тырышырбыз дип уйлайбыз. Булай улар спорт менән дә шөгыльләнә, тэквондо буенча Россия кимәлендә лә алган медальлары бар. Кайһы фәһайлардар инде. Бәләкәс улыбыз Ишмурат ул Тамыр телеканалының студияһына йөреп, шунда йырлап, бәйеп, әле киноларга төшеп, шулай итеп мәзгилеп, ул сәнгать дөньяһының тәмен татыган бала. Арысланбай улыбыз ул бик теге
кеше араһында бик булуды үз итмәй. Шуға ул мин уйлавымса артланбай моғайын сәнгатты хайламаҫ. Ә Ишморат бәлки барам тиһә ярдәм итермен дип уйлайым. Хәзер инде сез яшь вакыттагы Зөлхиҗәгә караган тәҗрибә белән түгел, сез тәҗрибә туплаган, кыраган, шундый ата-әсәй булып карыйсыз бу балаларга, шулай бит. Шуңа күрә хәзер үзегезнең дә сәнгатьтә гомер бит инде ул бик ул кадәрлек моң узун, моң юлы, җыр юлы бер дә сүнмәс Лилиянең, ләкин эш хезмәт торышы тәҗрибә белән икенче елларга күчкәндә бәлки кемдер сезне кабатлар. Шулай дип әйтәсе килә. Хайран матур тамашаларда күрергә язсын җегетләрне дә Зөлхиҗәгә дә уңышлар гына телисе килә. Бик матур балалар исемнәрендә бик шундай үзенчәлекле Зөлхиҗә, Арсланбай, Ишмурат дип шундай халыкчан исемнәр кушкансыз. Менә минем бер соравым бар. Бездә бит инде парлап сәхнә тотучылар күп. Парлап сәхнә тотучылар гаиләнең матди ягыннан карый алдылар. Соңгы елларда әйтергә кирәк, мин бик күренеклеләрен әйтсәм дә, менә Гүзәл Уразовалар, ул яклап, менә Мирзаяновлар бик матур килеп чыктылар һәм бик күп кенә шундыйлар. Менә Җавит абыйгыз, Зөлфия апа, Шакировлар, сез бит үзегез бер төркем. Үзегез бер төркем. Биючи иптәшегез менә ике бүлек. Бер бүлек Лилия җырлый. Уртада дуэтлар тагын Лилия җырлый. Мин инде теге каркасын түзеп үземнең гади генә башымда гына куеп карасам да, мин әйтәм, илләр гизә торган программа. Телне яхшы беләсез. Халык җырларын, моңнарын күңелегездә белеп тоеп үскән балаларсыз. Ник кителмәде бу юлдан? Ник үзегезгә төркем бөтенләй аерылып чыгып төркем эшләнмәде? Гәрчә сез моңа ирешә ала идегез. Әйе, ысынлап та Урал гомер буе Фәйзи Гаскаров исемендәге бию ансамблендә биргә хыялланган. Һәм инде башта барганда яшең үткән дип алмаганнар. Сибайдан сакырып алгас, ул зур теләк менән барды һәм шул ансамбльдән ул хәзер ветераны. Башкортстанның атказанган артисты. Әйе. Бик күп кенә конкурслар, бик күп кенә фестивальләр лауреаты. Әйе. Һәм инде ул шул ансамбльдән киткәс, үзенең артабан тормыш юлын укыту менән бәйләнә. Һәм инде ул яңа үзенә бер күңеленә яткан һөнәр таба алды, угату, уктан аттыра балаларны, шуга өйрәтә. Ә инде миңа килгәндә, минең менә быел 30 ел була филармонияла эшләвемә һәм капыл гына бөтә дөньяны ташлап дигәндәй, бөтә планга һалынган, яйга һалынган эшләрне ташлап капыл гына улайтып эшләй алманык, чөнки балалар да бәләкәй булдылар. Бәлки мин буны булдыра алар ихтимал дип уйлыйм, чөнки хәзер балалар кадимге зурайдылар, әгәр дә алар уку йортларына керһәләр, без Урал менән мотлак улай йөри аласакбыз. Һәм без бик теге республика буйлап булмаһа ла Урал менән үзебезнең шәхсән концертларыбызда икәүләп эшләгәнебез бар. Тамашасы шул тиклем матур итеп кабул итә, ул бейей, биюдәре менән сыгыш яһай, шуннан без дуэтларда уның менән йырлайбыз. Матур гына концерт программасы сынап та бар, Зифа апай. Һәм инде киләсәктә бәлки шулай да эшләрбез дигән өметтәмен. Анык кына, ашык кына аралык безне Лилияле иткән аралык, ул бөтенләй таралып Лилияле иткән аралык. Ул Сайын Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясе. Монда эшләгән елларың менә әле әйтеп торасың, саннарын, исәпләрен, искитәрлек матур еллар үтте. Шул кадәрлек халыкны иркәләдең, күңелләребезне тибрәттең. Җырларың, моңнарың белән Лилия. Филармония хакында әйтеп үтми мөмкин түгел. Урыны синең иҗат язмышында, шуннан соң менә төркемнәрдә эшләдең, Караван сарайда эшләдең, бик билгеле бит инде. Ядкәрдә эшләдең син. Бүгенге көнне яшьләр белән эшлисең, Тимур Рамазановлар төркемендә. Аннан шулай әйтәсем килә, ник әле һаман Лилия Ишемярова үзенең төркемен булдырасы килми микән, яки инде күпкә җиңелрәк яшьләр янында эшләү дип уйлыйм микән? Менә шул филармониягә бирелгән язмышка әйтер фикерең. Ысынлап та ул филармонияла минең уйлавымса фанаттар эшләй үзенең эшенең. Чөнки теге бик күп гастрольләрдә йөрергә туры килә. Төрле яктарда ул шул тиклем теге 700-800 километр үтеп, 2 сәгатьтән сәхнәгә сыгып китәһең бит инде елмаеп, бернидә дә арауды белдергә тиеш түгел. Чөнки ул яраткан эш һәм яраткан эш урының булгас, күңелеңдә биреп, ихласлап эшләйһең. Мин бик куанам инде ошо филармонияга эшкә килүемә, чөнки бында ла мин Сибайдан килгәс,
үз урынымды таба алдым дип әйтә алам бүгенге көндә, чөнки байтак кына шәхсән концертларым менән сыгыш яһанам, төрле режиссерлар менән эшләнем, эргәмдә шундай тәҗрибәле, абруйлы коллегаларым да кәңәшләрен биреп, ярдәм итеп тордылар. Кайһы төркемдә генә эшләһәм дә, һәр вакыт ниндәйдер үземә тәҗрибә, ниндәйдер яңлык алырга тырыштым. Ә инде үз төркемемә килгәндә, мин бына 2 ел элек, бер 3 ел тирәһе үз төркемемде булдырып эшләп алдым. Әмма ләкин шул тиклем етәксенең Вазифасы киң, һәм эштәре лә күп. җаваплы. Һәр артист өчен җавап бирергә кирәк. Программа өчендә гаиләмә мин йетмәй башланым. Шуның өчен мин был вазифадан баш тарттым һәм зур теләк менән әлеге көндә Тимур Рамазанов, Илдар Абдуллин, Алиса Жумагалиева дигән артистлар белән мәзгилеп, рәхәтләнеп эшләп йөрим. Афарин дип әйтәсе килә. Пандемия чоры булды, бик авыр гына чор булды. Пандемия чорында бик күпләр тынга калдылар, ләкин синең иҗат тукталышта булып тормады. Хәтта сез гәрчә Рената Монти белән аның дуслары гимн дуслык гимны дигән зур проектта катнашып, шундый киң күләмдә тәкъдим иттегез. Шундый проектна бу хакта әйтеп үткәнеңне телим һәм инде күп телләрдә җырлавың. Менә сокландыра Лилия, аны аерым-аерым бер тапшырык кысалар насыйб бетә алмыйбыз, инде телләрдә сиңа бигрәк тә якын һәм шуның өстенә менә шул проектлар өстенә синең төрле телләрдә җырлый алуың, һинд телендә бигрәк син аларга шап китәсең, киенебрәк бассаң, галәмәт булып мин менә карыйм экраннарда сине һәм бу хакларда менә пандемия вакытындагы шушы эшләнгән проектлар турында. Был Рената Монти менән мине безнең Италияда, Венецияда яшәүче минең иҗатташ дустым Рафис Хөснетдинов таныштырды Рената Монти менән. Һәм инде ул төрле илдәрдән, Германия, Франция, Россия һәм бына Башкортстандан мин булдым. Рафис Венециянан шулай ук йырланып бит инде һәм бына шундай проект уйлап тапты. Безнең медицина хезмәткәрләренә рәхмәт һүзе булып яңгырган дигән мәгънәле. Пандемия вакытында бик күп онлайн концертлар эшләргә туры килде. Артистларга снапта беркемгә лә еңел булмады. Безгә бигрәк тә авыр булды, чөнки без тамашачыларның күзләренә карап, улар белән очрашып, аралашып яшәгән кешеләргә бу бик катмарлы осыр булды. Мин Instagram аша 11 шәхсән концерт бирдем. Улар төрле тематикага бәйле булды. Халык йырдары, яратам мин илкәемде. Шулай ук бына төрле телдәрдә Песни народов мира дигән проект менән дә сыгыш яһаным. Асыллап та бик репертуарымда яратып башкарган йырдарым байтак. Улар ни өчен төрле телдәрдә мин әле Сибай филармониясында эшләй башлаганда ук шулай үземә шундай юнәлеш алгайным. Чөнки һәр халыктың үзенчәлеге ниндәйдер бар һәм әгәр дә шундай төрле телдәрдә йырдар башкарһаң, ниндәйдер һин төрле булып күренәһең сәхнәлә. Бына иң яратып башкарган йырдарым әлбиттә Зифапа һинд йырдары. Бала сактан без бит инде һинд киноларын карап үстек. Ундагы булган хис-тойгылар, мәхәббәт, йырдар, биюләр. Әле генә берәр үзек күрсәтеп алабызмы? Һинд йырынан. Әйдә. Әйдә. Тыңлыйк әле. Хатуба, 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 hetini ativani meni, hetini ativani lezi, heseki kadalmi, hatuba, ba, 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 hatuba, hatuba, hatuba. Bana şolay Zifapa. Хайран, үзе шунда туып үскән диярсең. Иптәшләр шынҗырчыларына шундый була. Тотасың да йырлатып карыйсың, тотасың да йырлатып карыйсың. Юк, мин әзер түгел. Диючеләр башка төрле була. Biz рәхмәт моның өчен. Кайчан күңеленә якын айырлар икән. Лилиянең бу хәлләрен аңладык, тыңлыйбыз, филармонияны да беләбез, барысын да беләбез, хөрмәт итәбез. Үзенә якынларсын диләр. Менә җырларыңда рухи хазинама җырына тукталмый булмый. Халык җырларын шу кадәрлек нишкәлекләрен тоемлап җырлыйсың. Нинди урын били икән дисәм, артык булмас бу сорау.
халык җырларына? Мин бик Зифапа халык йырларын искитмәле яратып башкарам. Йырлай башлагандан алып иң тәүге башкарган йырым Һандугас булды һәм бына бик күптән түгел генә минең 33 йырдан торган халык йырлары дискым дөнья күрде. Мин аны төрле елдарда башкарган йырларымды туплап, билдәле булган йырларны йыеп, һәм инде һирәк башкарыла торган йырларны ла алып, төрле жанрларда, ул сеңләү, такмак, кыска көй, озын көй, матур итеп ошындай диск сыгардым. Минең уйлавымса, үзен йырсы дип һанаган кешенең репертуарында 2-3 кенә булса ла мотлак халык йырлары булырга тиеш. Татар халык йырымы ул, башкорт халык йырымы ул. Бына сөнки ул йырдар, ул безнең булмышыбыз, борынгыбыз, без уны һаклап килергә тиешбез. Шул йырдарга нигезләнеп, безнең сәнгатебез яши, әлеге яңа йырдар иҗат ителә, яңгырый. Шуга мотлак халык йырларын башкарырга кирәк. Күптән түгел генә бик күркәм шәхесебез Касыйм ага Юсупов булды кунакта, күзгә күз караш тапшыруына. Бик тәнкыйть белән әйтте шундый фикерләр. Халык җырын башкармаган җырчы була аламы икән, үзен җырчы итеп тоя аламы? Менә дәлил. Менә читтән карап күзәтүче шәхес әйтеме һәм җырчының үзенең әйтеме. Монда инде миңа кулларымны гына күтәрергә кала. Һәрбер җырчы үзе кабул итәргә тиеш, үзенчә. Бик зур рәхмәт бу сорау өчен. Лилия, менә дуслык дигән сүз бар. Достыма дигән, синең эстрада җырыңда бар, халык җырыңда бар. Әйттем ишене җырларың аша китегә әле дип. Күптән түгел генә интернетта бик авыр кайгыдан соң Эльмира Сөләйманова киткәннән соң бер артлы шундый дөнья күрде, тәнкыйть күзлегеннән чыккан фикерләр. Ник бер җырчыда затрага килмәде? Эшләгән вакытта барысы да безнең дустыбыз дип фотосурәтләргә төшәләр иде. Әле Инстаграмга чыгаралар иде, әле контактларга чыгаралар иде. Кайда Эльмираның дуслары? Ник аның бер үзен алып киттеләр табутта, үзенең якыннары әйләнәсендә генә кая булган дуслары? Мине шул хәтта тирәндәрдә һаман тукталмый. Менә бүгенге көнгәчә бу тукталмый, чөнки халык гайрәте чикте җырчыларга дуслыкка карата. Сәнгатьтә дуслык бармы? Тормыштагысына мин тиеп тә тормыйм. Синең кебек матур күңелле шәхесләр белән дус буласы килүләр теләк. Менә бу яклап ни әйтер иде Башкортстанның халык артисты Лилия? Сәнгатьтә ул дуслык бар микән ул? Бәлким бернисә кеше ихлас итеп дус була алалар яныңда. Сөнки теге гомумән сәнгатьтә бер-беренә конкурент дип карыйлар бит инде. Был осракта минең сәнгатьтә дусларым бернисә бар. Ысын дус итеп һанаган. Дуслар алар күп булмай бит. Тормышта ла алар бик әз була. Бына минең тормышта бер генә дусым бар, мәсәлән. Асын бына утырып илап, бөтен күңелемдә аса торган дусым бар. Әгәр дә мин кеше, бына шундай минең ним бар, иске туйгым ниндәйдер. Кешенең күзенә карайым да, ул ниндәй кеше икәнен әйтә алам. Истән генә үземә һыгымта яһаям да һәм күңелемдә асыргамы, асматкамы мин шуны ана шулай дип хәл итәм. Алдагы соравыма Лилия үзе үк күчеп китте, талгын гына, чөнки дә минем әйтә торган соравым әзер иде. Серләреңне үзеңдә саклыйсыңмы, әллә ашыкмы син кешелеккә карата? Бик ашык кешеләр бар, азрак ашык кешеләр, гомумән бик сак кына, серләрен сак кына бик тә тота торганнар бар. Кайсысы Лилия? Бына һуңгы әйткән, әлбәттә, хак кына үзен тота торган дип әйтәм. Хәтта бер коллегам филармониялә эшләгәндә әйткән, Лилия ул конфликтка кереп бармай, ул ситтән генә карап тора ул дип, һәр вакыт теге шуны көлеп искә алам, ысынлап та. Мин башта теге карап алам, башта аңлайм нимә хакында, ниндәй һөйләшерлекме, һөйләшмәслекме. Һәм минең шундай хәлатым бар, әгәр дә миңа кеше охшамай икән, мин унан яманлашмайм да, душманлашмайм да, үземдән ушлатып кына шылдырып куям. Һәм көчле ихтиярлы кешеме син? Ихтияр кеше нинди синдә? Әйе, мин үземдә көчле ихтиярлы дип һанайм, чөнки теге тормышта төрле ничек әйтергә, сетрекле хәлләр килеп сыга, теге бирешмәскә,
тип үҙемә маҡсат алам да, һәм әгәр дә кәрәк икән үҙеңде формаға китереү тиҙ генә, мәҫәлән, фигураңда мин уға ныҡ итеп тотонам да һәм шуны эшләп ҡуям. Әгәр дә ниндәйҙер теге ҡыйынлыҡтар тыуған булһа, һин бирешергә тейеш түгелһең дип үҙемә ныҡ итеп уйҙар һалам да һәм шуны еңеп үтергә тырышам. Көчлө ихтыярлылығына бер тағын бер сифатың исбатлады. Бик күп йыллар элек кенә син түгәрәк кенә матур гына Лилия булып, алайда без сине бик ярата идек. Кояш булып чыгаың да балҡып шулай җырлый идең. Әле син шундый кичкенә сандуғаш булып чыгасың. Шулай ябыҡты диләр. Шу ҡәҙәрле матурлыҡның серләрен бүлешмәй мөмкин түгел. Менә бында ихтыяр кеше генә түгел, тагы нәрсәләр җәлеп ителде икән. Әйе, ысынлап та теге интернет ашала һорайҙар, әгәр дә ысынын яҙһам ышанмайҙар, алдайһың тиҙәр. Юҡ, әлбиттә, шул тиклем Сибай филармонияһына килгәндә теге ябығып алыу теләгем ҙур ине. Һәм нимәләр генә эшләмәнем, мунсаларға йөрөнөм, тоҙҙар менән ышҡындым, шунан һуң икмәк ашамай ҡараным, ҡара бойҙай ғына ашаным, шунан һуң бейеүселәр менән классикаға йөрөнөм, улар тәгәрәп ятып көлә, мин түңәрәк кенә булып юбкалар кейеп, аяҡларҙы күтәргәнсе, хәл юҡ, хәл етмәй бит инде. Художество етәксеһе Альмира апай, һин мотлаҡ ябығырға тейешһең тип көнө-төнө тыҡый һәм үҙе лә шул мунсаға йөрөтөп, тоҙо менән ышҡый да, савындыра ла. Мин мунса сулансаһына сығып ҡолайым. Ул мине һыуыҡ, ой, Альмира апай, үләм тип ятам инде. Үлмәйһең, тейҙә һыуыҡ ҡойондора ла кирәп инеп китә. Ну, бына әйтәләр дә инде, әгәр дә теләгең ҙур булһа, тормошта нимәлер булһын өсөн, мотлаҡ теләргә кәрәк. Һәм минең, әлбиттә, теләгем дә бик көслө булды ябығырға һәм сәхнәлә бит инде ул ябыҡ булһаң бигерәк тә матур күренәһең. Шуға мин тырыштым инде төрлө яҡлап та. Шулай итеп тамашасыларға бына һорағаннарға яҙһам, үпкәләйҙәр, һин алдайһың тиҙәр, ниндәйҙер диетаға ултырғаның. Хәҙерге ваҡытта әлбиттә теге формула булыу өсөн мотлаҡ диетларға ултырға ла тура килә. Ысынлап та бик һәйбәт кенә диета таптым интернет аша. Һәм әлбиттә бына быйыл йәй бик матур формаға кердем мин. Беҙҙең Төбән ҡала күле буйлап йүгереп йөрөп, спорт менән шөғөлләнеү шулай уҡ яҡшы формала тоторға ярҙам итә. Соцсетләрҙә бик саҡ ҡынасың. Жырларыңны ғына күберәк ҡуясың, ашылмайсың. Ҡайберәүләр бит ҡая барғанын, ҡая ҡайтҡанын, Зифа апа үҙе дә ҡайбер ваҡыт шулайыраҡ халыҡ белән бергә йәшәйем дип тырыша. Ник шулай? Мин ғөмүмән соцсеттәрҙе ижад өсөн күбеһенсә ҡулланырға тырышам. Бик теге ихлас итеп теге ғаиләмде, балаларымды ла һалмаҫҡа тырышам. Ни өсөн тигәндә шундай бер хәл булды, Зифа апа, бынау пандемия ваҡытында минең өйҙә, беҙҙең өйҙә йәшәгән гөбөргәйел бар инде. Һәм ул мин концерт ҡуйғанда ошо итеп башын тығып аквариумдан һәр ваҡыт мин тыңлай ине. Шунан мин уны фотоға төшөрҙөм дә, соцсеттәргә һалдым. Бына минең иң ихлас тыңлаусым тип. Шулай итеп төшөрөп һалыуым булды кистән. Иртәнсәк гөбөргәйелем ауырына ла китте. Мин уйлайым, моғайын күҙ тейгәндер дип. Сөнки ул ғүмер буйы тәҙрә төбөндә ултырҙы, аквариум ул бер ҡасан да сирләмәй, бронхит менән ауырыны. Күҙ алдығыҙға ғына килтерегеҙ. Шул мин әйтәм, ой, балалар илай, ветеринарҙарға алып барып, уколдар һалдырып. Шуның өсөн мин теге күңелемде ныҡ итеп асып һалмаҫҡа тырышам. Ижадым, концерттар, ҡайҙа барғанымды, хатта ҡай ваҡыт дуҫтар әйтә инде, һин ҡайҙа булғаныңды белгебеҙ килһә, беҙ һинең селтәрҙәреңә инеп ҡарайбыҙ тиҙәр. Ябығыраҡ кешенең тағын бер яғы бар. Эшкә жыярға ярамай диләр. Безнең әниләр әйтә торған иде. Йөрәгеңә туплап кына торырға ярамай. Ҡайҙа да булса шығарай, ҡайҙа шығарасың? Менә әйтәләр бит. Бик ҡаты итеп әйткәндә пар шығарыу дип атала бит инде ул. Ҡайларда янған җирең була, шул ваҡытларда сағышыңды нәрсәләр белән басасың син? Бер ныҡ ҡына итеп ултырып җылап аласыңмы, йәки син ҡайҙа тәбиғәткә барасыңмы? Нисегерәк бу юлдан сығыу? Мин тәбиғәтте бик яратам, тәбиғәттә булырға яратам. Ана шунда миңә рәхәт һәм еңел була. Илап алған ваҡыттарымда була, ултырып ҡына, бер үҙем генә, бер кем дә күрмәгәндә. Ғөмүмән балаларым, ғаиләм күрмәһен тип тырышам, сөнки
Улар минең өсөн көясәктәр, мин аларда ундай хисләргә һалгым килмәй, шуңа кай вакыт күңел шул тиклем күңелгә авыр булган вакыттар була. Һәм шундай осрактар булһа, мин аны оныта торган сифатым бар. Менә минең менән булманы ул хәл тиемдә, онытам. Шунан да әйбәт нәмә юктыр дип уйлыйм, Зифа апай. Ниндәйдер теге авырлыктар, кыенлыктар булһа, шулай дип үткәреп ебәрергә тырышам. Һәм яки мөккибән китеп яңа бер эшкә тотынам. Ул ниндәйдер йыр эшләүме, кайдалыр барып клип төшерүме, шундай. Сәхнәгә менә Лилия Ишемъярова чыга дип игълан ителә, һәм сәхнә артында ничек үзеңне әзерлисең? Мин сәхнәгә 30 ел тиктә сыкһам да, барыбер һаман да тулкынланам, Зифа апай. Әнем өйрәткән, белгән догаларда укып сыгам. Шунан сыккас, нисектер тынысланып, тамашачларны күреп, үземдә кулга алып, сыгыш яһайм. Иң дигән матур тәңгәлләребез бар. Шулай каралган тапшыруда, әйдә, шул сорауларны сиңа бирәм, кыска сораулар дип аталалар. Бүгенге көнне синең өчен иң мөһиме? Иң мөһиме илләр тыныс булһын, гаиләм һау булһын һәм иҗадым барһын. Иң рәхәт ял минутлары синең гаиләң үзең өчен кайда? Өйдә. Иң яратып эшләгән шөгылең, хобби дибез, җырдан башка. Сәскә үстерү. Бакча бармы? Баксабыз бар әйе. Менә ничек өлгерәсез икән әле. Иң яраткан ризыгың гаиләңне сыйлый торган. Мантый. Яраталар. Яраталар. Иң кешеләрдә таяна торган матур сыйфат ни дип уйлыйлар? Ихласлык, кешелеклек. Һәм иң өнәмәгән дип әйтикме, күңелгә кыенрак сыйфатлары. Шулай әйтә аласың. Ике йөзлек. Күзеңә карап, икенче төрле уйлаганым. Һәм инде иң матуры, иң зур хыял һәм максат киләчәккә. Зур хыял ул озаграк елдар тамашачларыбызды йырлар менән кавандырып тору, матур формала булу, картаймаска, Зифа апа, һәм тагыла гаиләмдең, балаларымдың үз юлдарын табып, гаиләләре булып, өләсәй, картай булып яшәргә ядам теләйм. Шундый матур очрашу, шундый җылы аралашу өчен шатмын, Лилия бүген. Һәм инде яраткан тамашачыларга әйтеп калдырыр теләкләре дә юк түгелдер телевизор караучыларыбызга, Лилияның. Мин, Зифа апай, бына ошо тагыла безнең бергә иҗат емеше булган йырдың һүзләре менән әйткем килә. Телевизор караучыларга тыныс күктәр теләйм, гаиләләре, тугандары һау-сәламәт булуын теләйм, бөтә хыялларга тормышка ашым, һәм инде һеҙҙең менән бергә тамашачларга рәхмәт йөҙөнән яҙылған йырҙарыбыҙҙың һүҙҙәре йырҙар аша осрашырбыҙ. Сәхнәдә җыры, тормышта гаиләсе көтә. Бик бәхетле безнең Лилия Ишемъярова. Аның үзенең җырларына тукталабыз дидек бит, һәм тамамлаганда да аның җыры аша мөрәҗәгать итәм үзенә үк. Моңлыларның көне яҡты дип җырлый ул. Күңелең яҡты, эшең яҡты, тышың яҡты. Алтын балыҡ дигән җырың да бар. Үзең син алтын балыҡ. Кешеләр алтын балыҡ тоткач теләкләр телиләр диләр. Син булган җирдә үзеңне алтын балык итеп хис итеп, менә әлегә кадәр булдырган рәхәтлекләреңдә, тормышның янә матурлыкларын күреп яшәргә дә, озак итеп халыкларыбызны сөендереп, җырларга булсын. Сез дә бик канәгать калгансыздыр дип уйлыйм, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Белмисең икән, сора. Аңламыйлар икән сине, аңлат. Инде очрашасың килә икән, шакыр, сагынасың икән, шалтырат. Нәкъ менә мин Лилиягә булган бүгенге хыялымны тормышка ашырган кебек. Шулай яшик һәм әйтәсе килә, кадерләнәсең килә икән, үзеңне дә,
гаиләңне дә, җырыңны да, язмышыңны да Лилия кебек кадерли белеп яшә. Хөрмәтле тамашачы һәм телевизор караучыбыз. Киләсе күрешүләргә кадәр. Әгәр дә ниндидер тапшыруларыбызны сез янә кабат-кабат кайтып карау теләгендә буласыз икән, Зифа Нагаева YouTube каналында алар һәммәсе дә дөнья күрә килә. Күрешкәнгә кадәр.